Меңгол Галиевнең иң озын хезмәт юлы элеккеге Татар дәүләт гуманитар педагогия университеты, ә бүгенге көндә Казан Идел буе федераль университетының филология һәм сәнгать институты белән бәйле икәнен без инде күрдек, инандык. Ул бу уку йортында 1978 елдан бирле эшли икән. 2010 елда вокаль хәзерлек кафедрасының профессоры булып сайланган. Шәкертләре бүгенге көндә сәхнә түрендә. Кая барсалар да халкыбызның көтеп алынган кунаклары. Исемнәрен генә санап үтик. Георгий Ибушев, Фердинанд Саляхов, Рөстәм Закиров, Айдар Галимов, Рәсим Низамов, Закир Шахбан, Ләйсән Гыймаева һәм башкалар. 500дән артык кеше Меңгол әфәндедән музыкаль тәрбия алган. Алар арасында бихисап шәкертләр арасында 7 яшьтән 70 яшькә кадәргеләр бар. Алар барысы да җырчы түгел, әлбәттә. Әмма дә ләкин һәр кайсының күңеле җырлап яши. Нәкъ менә хәзер без аларның кайберләрен тыңлап узарбыз.